Коронавирус, ну, он все равно всех достигнет когда-нибудь. Лучше раньше. Если здесь достигнет, ну, судьба такая. Теперь что, дома сидеть под замком, что ли? Отдыхать надо. Если штрафуют, ну, карантин-то не назначили, а на каком основании они будут штрафовать? Бу кешене күргәч, курыктым немножко. Ярар, посмотрим. Иммунитет сильный. Попробуем. Соблюдать итәбез бөтен законнарын. Беренче тапкыр килдек. Я думаю, что пронесет. Бигрәк шәрә халык күп инде. Эй, Аллам дип утырам инде. Кыямәт кебек монда. Кыямәт кебек бар да ялангач. Шунсы гына әрнетә кызык, матур. Ну, шул әрнетә йөрәкне. Мин үзем Аксубайда да, Аксубайныкы кызыма килдем дә инде. Кызым килгәч килдем инде. Алай куркмыйм, Алла язмаган булмас. Алла улым, Алла теләсә. Алла язмаган булмас. Мин инде 88-дә, нәмәстә. Корды кортайдым инде дидем дә инде кызым алып килде дә. Кызым монда тора, шунда. Төштем инде, курка-курка гына төштем. Алла язмаган булмас, Алла теләсә дип. Надеемся, что солнце нас спасет от него. Но табличек я нигде не увидел, что пляж закрыт. Нету. Информации нет такой. Ну, мы стараемся подальше сидеть. Не знаю, близко не ложимся никогда. Даже не знали, что нельзя. Никто не говорит, нигде не написано. Шикләнебрәк йөзеп йөрим инде, мәйтәм, бигрәк тирә-юньдә кешеләр күп. Но су коену теләгем зуррак булды. Ну, у сестры день рождения, мы ей море показать, Камской приехали. В Анапу ехать не надо. Безбрежные берега, и единственное отличие только соленой воды нету, не морской воздух. А так обустройство такое великолепное, так что на иностранных курортах такого не увидишь. Вот и все сказал. Нам нравится очень. Боимся, и ходов-то нам много, вот, боимся подцепить это все, но надеемся на какой-то, с Божьей помощью на авось. Черное море эзләп дә юк. Үзебезнең морены яхшылап, культура-мультура ясасаң бераз гына бик яхшы ял итә торган урын. Вот же 2 метр, тегендә 5 метр, минеке чүләмдә бер кем дә юк. Суга да керәсең, анда 100 метр билгә чаклаган суы. Нәрсәгә куркасың? Балалар бит Атуса кайттылар, бик ерактан тоже. Шу хәтле кешене штраф салып ничек куркытасың? Гомер уза бит. Коронавирустан куркып яшәп яшәп буламы? Булмый. Көтәбез инде, кайчан килгәнен. Ну, гигиенаны соблюдать итәбез. Кулларны юабыз, антисептиклар белән кулланабыз. Маскаларны йөртәбез, перчаткалар белән магазиннарга керәбез, бөтен җирдә. Сакланган кеше дә юк ул. Д витамины кирәк бит инде. Хәзер шундый якты, кояшлы көннәрдә дә нитеп алмасаң, бераз гына витамин алмасаң, организм кайчан ныгый ул.